Комиссия отырышында юллардагы именлекне саклауга кагылышлы мөһим мәсьәләләр куелды. 2022 елда Зәй районы юлларында 443 юл һәлакәте булган. Шуның 3-сендә кеше гомере өзелә, 9-ында балалар зыян күрә. Машинада балаларны йөртү кагыйдәләрен бозган 72 машина йөртүче җаваплылыкка тартылган. Узган ел юл транспорт статистикасы белән Зәй районы буенча ЮХИДИ бүлеге башлыгы Рамиль Гарифуллин чыгыш ясады. Стоит назвать основные виды дорожно-транспортных происшествий с наибольшим числом пострадавших. Это у нас пришло на столкновение, 17 дорожно-транспортных происшествий, при которых 2 человека погибло и 31 пострадало. Юл һәлакәтләрендә балалар җәрәхәтләнү мәсьәләсе утырышның игътибар үзәгендә булды. Кызганычка каршы күрелә торган чараларга карамастан, 2022 елда балалар катнашы белән булган аварияләрнең артуы күзәтелгән. 16 яшькә кадәрге балалар катнашында 8 авария булып, анда 9 бала зыян күргән. Сентябрь аенда гына балалар катнашында 6 юл һәлакәте теркәлде. Все дети, слава богу, живы, но 9 из них, это большая цифра, в 3 раза больше, чем в прошлом году, пострадали в результате дорожно-транспортных происшествий. Вот здесь я назвал опасный сентябрь, обратите внимание на слайд, здесь в сентябре 2022 года 6, значит за все остальные 9 месяцев, 11 месяцев получается 3. Утырышка нәтиҗә ясап, мәгариф оешмалары җитәкчеләренә, авыл җирлекләре башлыкларына бу уңайдан эшне көчәйтергә, профилактик чараларны арттырырга дигән таләп куелды.